Елена Малышева бүтін урыс христиан халқына сүннетке отыртуның файдасы турында сөйлеген еді. Әлі шундай мәжбүри рәвештә обязательно кирәк. Динеңә карамастан бу иң мөһим әйберләрнең берсе дип. Доброе утро, дорогие друзья! Сегодня мы будем говорить, уважаемые телезрители, о пользе обрезания. Правильно, Герман Шаич. Ну что ж, дорогие друзья, у нас замечательный гость сегодня в студии. Кунак шақырған, кунак раввин. Еврейларның раввин мулласы дип әйтегенде. Мин әзер аларда да шундый ук процесс икән. Еврейларда да. Мин әзрәк үпкәләдем, ник шунда Казаннан бер мулла бабайны чакырмаган. Барыбер теге сүннәткә утырту безнең дин белән бәйле дип саный. Ну, раввин чыккан инде. Ну что ж, дорогие друзья, сейчас мы все объясним на конкретном примере. Правильно, Герман Шаич? Дорогие друзья, можно кого-нибудь из студии? Ну анда өлкән хатыннар, теге пенсионер әбиләр утыра. Ике мужик бар, алар качтылар инде. Можно кого-нибудь из студии, у кого длинный ворот кофточки инде? Дип бер хатын кыз тартып чыгарды. Кофтасының муены узын булган, хатын кыз тартып чыгарды. Мин вообще связь күрмим әле монда. Бер хатын кызны тартып чыгарды. Үзенең янына бастырды. Ну что ж, дорогие друзья, все объясним на конкретном примере. Дип теге хатынның кофтасының муенын хәзер күтәрә башлады. Күтәрде, теге хатынның башы кофта эчендә калды. Ә бу шул кофтасының муенын инде узынайтып, башыннан тинәп тотты булай. Теге хатын бер капшык бәрәңгегә әйләнде. Ну, мин дуслар, тормоз инде, гафу итегез. Мин ярты сәгатьтән генә аңладым. Что бу хатын бөтенләй весь дип әйтик. Шул икән. Юк, аны уйлап табырга кирәк бит әле ничек тәкъдим итәргә. Аңлата башлады инде. Ну что ж, дорогие друзья, женщина, вам удобно? Сорый инде теге хатыннан. Теге хатынның бит мискинкәем, суларга һава юк. Нет, нет, дигән булай инде. Вот, дорогие друзья, во-первых, представьте, уважаемые телезрители, что чувствует бедный мужчина. Мин шаккатам, нинди кандидат наук, нинди сүзләр сөйли, что как будто без ул җиребез белән сулыйбыз. А во-вторых, когда нет обрезания, собирается очень много инфекций. Инфекции много собирается, дип теге мискин хатынның кофтасының ишенә учлап конфети тутыра башлады. Уч конфети алыла төртә, тегедә бер уч конфети алыла төртә, дип кире башыннан тинәп тотты булай. А чтоб не было инфекции, надо сделать обязательное обрезание. Уважаемый гость, раввинган дәшә инде. Покажите, пожалуйста, каким инструментом делается этот процесс? Раввин мискинкәем в шоке, ник килгәнне үзе дә белмәй. Ну, конечно, мондай зур экземплярлар күргән юк. Кулында корал инде нәрсә белән эшләнә. Шуны күтәрер дә төшерде инде, шушында әйбер белән эшләнә дип инде. А Малышева инде теге подержите, пожалуйста, Герман Шаич, дип Герман Шаичка тоттырды теге кофтаның башын. Зур экземпляр булгач, Малышева алды зур садовый секатор. Һәм теге хатынның кофтасының башын шәше белән бергә кисеп алды. Кисеп алды да. Что ж, дорогие друзья, у нас происходит? Кофтаның башын алды. Кончик нам уже не нужен. Мы его утилизируем, дип куядыр ыргытты шунда. А что самое главное происходит? Обратите внимание, дорогие зрители, смотрите. Крайняя плоть отходит. Кофтасын чүрә башлады әкренләп. Инфекция осыпается, дегендә монда конфетины сибә башлады. И видите, все чисто, стерильно. Головка освобождается. Сәгать иртәнге 10 беренче каналдан шуны күрсәтәләр.